Зимойларга ошлама кертебез. Иттәрне ситнер ярымнан. Әле эшкә чыкканга басуга атна көннәр әйбәт. Җир коры, алай тоткарлыклар юк. Ucumlar heybet. Tomurlar isen çıktılar. Kıştan. Bu yılғы yaz bütün üzünçelikli. Dımışa tura, zirşilley tura. İşley tura bu indekirin gine. Şeşuga bir aşıkmaygana yırkınlap gine әзірленәбіз. 9 traktor zeptirmada işley. Her birisi düngüs mina bilen. Zeptinin 30% bitti. Naklap kırışıp gittik indi. Jiriş kartuşlarına. Allah birsa, bir aratlardan şeşuga da kırıp bitirgey. Heybet gine oңıştığına başkarıp şardığa indi. Yazı kırışların. Мен де энекте биктенен işi, менек түзелгәннән бирле инде. Быелгы язга келгәндә, быел яз бик иртә килде. Инде топрактың менә шушы вакытта дымны каплатып калырга кирәк инде главный. Шуңа тырышабыз инде. 1-4-5 көн почти булды инде чыкканга инде. Балай ниләр басулар була әйбәт. 100дән артык гектар смена сайын эшләнеп бара инде. Менә шушылай көннәр җылы әйбәт торса инде тормыш эшләре тиздән бетерде дип беләбез инде. Март көне безнең техосмотр булды. 100% техника басты дип әйтергә кирәк инде. Көз көнендә үк дефектовкаларны ясап, барлык техникаларга беренче чиратта иномаркалар белән эш итеп инде бөтен агрегатларга запчастьләрне кайтару ягында эшләп булдырылган кадәр көздән үк эшне башлап инде язгылыкка безнең март аена чыкканда инде практически бөтен техника шәшүгә язгы кыр эшләренә әзер инде.